Как настроение? Юхмашы халкының кәйфи яхшы. Бүген монда авыл үзидарәсе башкарма комитетына яңа бина ачалар. Җирлектә 1300 кеше яши. Димәк, шул кадәр кешегә яңа бинада хезмәт күрсәтәчәкләр. Аларны Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Май айында башлап, менә сентябрьнең уртасында ачып ибарабыз бу бинаны. Шундый үзәк булсын. Юхмачы авылга әллә качан кирәге бер яхшы исполком идарасы. Монда килеп, монда бергәләп фикергә килеп, халык белән татуына яшәп, эшләргә киләчәктә дә. Бу вакыйганы авыл җирлеге идарәсендә эшләүчеләр 20 ел көткән. Моңарчы күршедәге мелиорация оешмасының бер бүлмәсен арендалаганнар. Яңа бинаны республика программасы буенча төзиләр. 5 миллион сумга төшкән. Районда социаль корылмаларны сөкләндерү буенча зур эш бара ди район башлыгы. Построено, отремонтировано. 2015 елдан башлап районда 155 бина салынды. Яңартылды бу мәктәпләр, ишек аллары, клублар, ФАП һәм башка корылмалар. Моның өчен республика бюджетыннан 1 миллиард 200 миллион сум акча алдык. Район үзәгендәге Березка балалар бакчасы 5 ел элек яңартылган. Монда хәзер 157 бала йөри. Телләр өйрәнәләр. Рус балалары татарча әкият сөйли, татарлар русча җырлый. Бакча төрле милләт балаларын татарчага өйрәтү буенча махсуслашкан. Республиканың иң яхшы билингваль балалар бакчасы исеменә лаек булалар. 2 тапкыр шундый грант оталар. Ребятки, вам интересно с этой говорящей книжечкой играть? Нравится. Урыс тәрбиячеләре дә татарча сөйләшәләр. Режим вакытларында сөйләшәләр. Йокларга яткызганда сөйләшәләр. Торгызганда алар белән татарча тырышалар сөйләшергә. Күп милләтле республикада балалар күп тел белергә тиеш диде Фәрит Мөхәммәтшин халык белән очрашуда. Парламент башлыгы районның уңышларын ассызыклады һәм аларның республика үсешенә зур өлеш кертүен билгеләп үтте. Татарстан в числе передовых субъектов Российской Федерации. Сегодня надо поддержать сельскохозяйственный сектор экономики и частный подворье. Кемдер доңыз тота, кемдер сыйыр тота, кемдер сарыгын тота, кемдер кәҗәсен тота. Гомер буе элегелектән килгән бит инде. Это наше с вами святое, а это значит мы обратим внимание к сельскому жителю нашей республики. Татарстан авылларында республика программалары тулы көчкә эшли. Бүген фельдшер, акушерлык пунктлары һәр җирлектә салынып беткән. Яңа программаларда булачак. Республика җитәкчелеге авылларны үстерүгә йөз тота. Үзебезнең авылыбызда гына телебез, гореф-гадәтләребез, киемебез, ризыгыбыз элегелектән ата-бабалардан килә торган яхшырак сакланып килә. Без аны күз алдында тотып, авылга игътибарны менә шулай арттырырга исәплибез. Авыл хуҗалыгы үсеше буенча Әлки районы 16-нчы урында. Терлекчелектә дә максатлар зурдан. Агрохолдинглардан тыш шәхси хуҗалыкларга да өмет итәләр һәм дәүләттән ярдәм булачак дип ышандыралар. Фәрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.